Bir hafta demografik situatsiyadan başladı bizim Ulucan'ın çalışın. Beraber birinci bala tuğaşkadır. Тоже zoruna summalar verilir bizim 450 sım. İkinci balaga 600 da 16 sım. Üçüncü bala olsa тоже sosyal ipotekaның процентлары где-то 450 мың сым. Сызыла бетінде. Ondan soң башлангыч мәктәп балаларына 1 сентябрьдән бушлай ашату диелде бетінде безнең 2020 елның 1 сентябрьннән. Әйтергә укытучының ролен класс җитәкчеләренә өстәмәләү 5 мең сум. То есть, здравоохранение буенча зур була кылды, дөресен әйтергә кирәк. Фельдшерский акушерлык конкурсларны ясау, врачларның хезмәт хакын түләү, пока безнең нормальный битинг булган хезмәтенә түләү. Ondan соң инде кадрлар әзерләү буенча, бюджетный урыннар буенча югары йортларына целевой программа, целевиклар, медицина башка белгечләр буенча бюджет урыннарын файдалану, социаль булакка зур гына тәргеш бирелгән фикерләр әйтелде. Шул вакытта әйтеп киттем мин. Финанс структурасы буенча, экономик вопрослар буенча да хәрәкәт булырга тиеш, таләптә була торгандыр. Шул күзлектән инде бездә үзебезнең эшебезне оештырырга тиеш була торганбыздыр инде. Без моны бары җиткергә тиеш халыкка. Безнең чаралар башлана бит инде. Дүшәмбедән безнең уже чаралар башланып китә җирлектәрдә. Мин 21 иске тормышта калмайм минеке беренчесе. Һәр җирлектә йөреп карап чыгабыз, әйтәм, социаль объектларны күрсәтергә дә башлары. Шул вакыттан инде Орта һәм кече эшмәкәрлек, шәхси хуҗалыкларны, үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләрне кереп карасыбыз килә. Аларны әзерләгез. Структурасы турында без әйтеп киттек. Шуңа күрә катнашыгыз. Нәкъ структура белән эшләргә кирәк. Хуҗалык җитәкчеләре, сезнең информация кирәк, сезнең чыгыш ясау кирәк обязательно. Кайда агрофирманың Рамилсиңа, Харисиңа кагыла. Шуңа күрә карап бетерегез. Менә аны тоже халык сезнең көтә, сезнең информация булу кирәк. Кайсы җирлектәргә кагыла безнең ачык җыелышлары. Башка хуҗалыклар тоже шулай ук әйтергә кирәк. Бик теге җаваплы рәвештә бу мероприятиеләрне, халык белән очрашуларны безгә сезнең белән башкарып чыгарга кирәк. Шуны сезгә җиткерәсем килгән иде. Әйткәнемчә, инде безнең алдыңлар сәгате 28-дә. Аннан бу ниләр беткәч, аннан соң райцентрдагы оешмалар буенча да карап бетерергә кирәк. Мин әйтмим бөтенегездә дә дип. Райцентр оешмаларында да еллык нәтиҗәләр буенча коллективны җыеп барыбер аңлатып бер сөйләшү кирәк инде. Төзелеш оешмасымы иде, башка оешмалармы? Аны тоже карап бетерегез. Карап бетерегез. Букларда обязательно без үткәреп чыгачакбыз. Экономик анализ белән ансы. Киләчәк стратегик үсеш планнары буенча да карап чыгачакбыз. Менә аларны матурын әйтеп сезнең белән үткәрергә кирәк була безгә. Әмма алар беткәннән соң инде район башлыгының отчеты булырга тиеш, ул безнең сессия формасында үтәчәк бит инде. Тагын йомаклап минем тагын бер генә фикер әйтәсем бар. Ара безнең бик авыр хәлдә бер кызыбыз бар бит инде, Күз авылыннан Гөлгенә дигән кыз, шуңа күрә хуҗалык җитәкчеләреннән дә ни булды, тәкъдим булды. Шуңа күрә без аңа ярдәм итәргә бездә бездән дә хуҗалык җитәкчеләренең дә фикер бар. Шуңа күрә хуҗалык җитәкчеләре дирус җиткерәсез генә, җиткерәсез саннарны ярамы. Шуңа күрә монда башка оешмаларга да, пожалуйста, әгәр дә икән, райцентр оешмалары буенча да абыгарак кашсының ашамы карап бетерегез әле. Барыбер беребездән инкар ителмәгән, һәрберебезнең дә башына килгән мөмкин. Бала кайгысыннан да вакыйга юк, мөмкин дә шулай булгач, кулдан килгәнчә тоже ярдәм итсәгез.